Ана мәхәббәтеннән дә ихлас һәм тирәнрәк хис бармы икән бу дөньяда? Кайсы очракта ул җимерүче көчкә әверелә ала? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Ана мәхәббәте кешелек дөньясында гына түгел, хәтта хайваннар дөньясында да моннан да көчлерәк хис бар микән? Тик хайваннар да вакыты җиткәч, хәтта балаларын куып җибәрәләр бит. Шулай бит. Бүгенге көндә күп кенә безнең әти-әниләр, монда әтиләргә дә кагылыр, без моның турында әзрәк сөйләшеп узырбыз. Балаларын җибәрә алмыйлар. Һәм мәхәббәтләре шиктән арта һәм ниндидер сукыр формага әверелә. Менә Миләүшә апа, ничек соңгы вакытта әлеге сорауның популярлыгы артты һәм китаплар чыга башлады, психологик тренинглар моңа бик күп оештыра башладылар. Бу безнең генә проблема түгел, бу дәүләт проблемасы да дип уйлыйм. Менә шушылай балаларны мөстәкыйлькә өйрәтмичә, үз янында гына тоту, аны уйлау сәләтеннән, фикерләү сәләтеннән, үзен-үзе тоту сәләтеннән читләштерәдер дип уйлыйм. Шунарга күрә балаларны контрольдә тоткан тәкъдирдә дә аларга мөстәкыйльлек бирергә кирәк. Алар нәрсәнең яхшы, нәрсәнең начар икәнен белеп, әни кеше бит инде, әнинең мәхәббәте бит инде, ул балам начар юлга китмәсен дип тырыша. Шәхсән шулай бит инде. Менә монда балаңның кече яшьтән нәрсәнең яхшы, нәрсәнең начар икәнен аңлатып, балаң чыгып киткән вакытта, кызым, улым, нәрсәнең яхшы, нәрсәнең начар икәнен беләсең, башыңны эшләт дип чыгарып җибәрү, ана кешенең дә күңелен тынычландырыр дип уйлыйм. Балаларны да мөстәкыйлькә өйрәтер дип уйлыйм. Безнең әни һәр вакыт әйтә иде, балаларны сукыр ярату белән яратмагыз. Алар бер төрле сөйлиләр, икенче төрле уйлыйлар, өченче төрле эшлиләр дигән иде. Контроль булырга тиеш. Но мөстәкыйльлек тә бик зур булырга тиеш. Менә бу чыннан да бик кызык. Бер яктан караганда бөтен кеше, бер очтан мин Иманым Камил безнең карап утыручылар да әйе шулай дип утыралар. Зәмилә, ничек уйлыйсың, ни өчен менә шушы бер яктан караганда бу бит инде бөтен кеше белә торган әйберләр. Ни өчен шушы проблема килеп чыга? Ничек уйлыйсың, элек тә бар идеме әлеге проблема? Хәзер генә ул күбәйде, хәзер генә үстеме ул? Мәхәббәт бит инде ул мәхәббәт, аны бит инде контрольдә тотып булмый, ул бит хис. Әгәр дә мәхәббәтне контрольдә тотып булса, бу дөньяда җүләрлекләр аз эшләнер дип уйлыйм мин. Һәм балага булган мәхәббәте дә шул ук хәл. Әзгенә минем бу сез уңайдан үз фикерем бар. Әлбәттә сез күп әйберне дөрес әйтәсез, ләкин бала белән бала арасында аерма бар бит. Бөтен балага да бер төрле карап булмый. Кайбер балага чыннан да контроль кирәк, ул ничә яшьтә булса да, бәлкем 30 яшьтә булса, аны холык-фигыленә караптыр миңа калса. Кайбер бала инде 16 яшьтән, мәсәлән, мин үзем турында әйтәм, мин 16 яшьтә өйдән чыгып киткән кеше, үз-үземне контрольдә тотарлык, үз-үземне яшәтерлек дәрәҗәдә идем. Ләкин хәзерге 16 яшьлек балаларга карай инде син ничек чыгарып җибәрәсең инде? Юк, һәрбер кешенең язмышы үз кулында. Кеше үз язмышын яши. Әни янында торып кына ул бала барыбер бәхетле булмый. Ләкин әни бит аны үз янында тотып кына дөрес юлга кертеп җибәрәм дигән сүз түгел бит әле. Әгәр дә менә ул бала 16 яшендә, 18 яшендә мөстәкыйль тормыш алып барырга сәләтсез икән, бәлкем шулык тәрбия аркасында, бәлкем шулык ниндер материаль мөмкинсезлекләр аркасында, бәлкем ниндер авыру аркасында, сәламәтлек аркасында икән. Әлбәттә, әни кеше аны чыгарып җибәрә алмый. Мин әйтәсем, бу индивидуаль дип уйлыйм мин. Менә материаль мөмкинлекләр дигән җиргә барып җиттек. Чыннан да, әгәр дә без чагыштырып карасак, менә төрле буын вәкилләрен чагыштырсак та, чыннан да заманалар үзгәрә, шулай бит. Бүгенге мөмкинлекләр, балага бирә торган мөмкинлекләр дә безнең совет чорындагы белән аерыла. Менә Луиза, ничек уйлыйсың, без менә бәлки балаларны үзебез артык эгоистлар итеп тәрбиялибездер, артык яратып, киресенчә аларга начарлык эшлибездер. Аңладым, Венера. Менә минем балам тугач, миңа әтием 2 фикер җиткерде. Бәлки ул ялгышадыр, ул психолог та, педагог да түгел. Ләкин менә аның әйткән сүзләрен мин менә бик якын итеп алдым, ни өчен дигәндә, чөнки ул әйтте, үз балаңны бер кайчан да үз балаң итеп үстермә.
кеше баласы иттереп үстер. Бу сүзләрдә хаклык бардыр, чөнки менә әкиятләрдә дә бит үги кызлар булдыклы, эшчән, тырыш булып үсәләр, име? Ә үз балаңа артык наз, артык ниндер канат астына алу, артык иркә белән үстерәсең икән, әлбәттә ул менә Замира әйтмешли, ничек чыгарып җибәрәсең ул баланы? Тормышка яраклашмаган шулай бит. Башта Замира ышанырга кирәктер балага. Бәлки ул булдыра дип әйтергә кирәктер. Шул вакытта ул дөрестән дә булдырачак. Син булдырасың, син молодец дип әйтер. Әлбәттә, аутотренинг инде ул, мин аны аңлыйм. Ләкин ул китап сүзе тормышта бит ул гомумән икенче төрле. Кеше белән кеше шаш булмый. Менә мин бар үз фикеремдә калам. Бар ул көчле, рухлы балалар бит. Аңа ышанасың, чыгарып җибәрәсең, күңелең тыныч. Ләкин бер үк гаиләдә ике төрле бала булырга мөмкин. Берсе аның көчле, Хәзер бит әле менә шул вакытта бер момент бар, менә икенче фикер аның, синең дә малайың үсә, шуны онытма диде. Шуңа күрә менә мин малаемны үстергәндә инде бүгенге көннән үк аны чыгарып җибәрергә әзер торам. Чөнки мин аны итәк астымда гомере буе тута алмаячакмын. Аны кайбер Шушы комфорт зонасыннан чыгарырга тиеш. Үземнең хаталарымнан чыгып, кайсы вакытта без балаларыбызны комфорт зонасыннан чыгара башларга тиешбез. Шул хайваннар дөньясындагы кебек. Менә мин монда Луиза фикер белән килешәм дип әйтсәм дә була. Чөнки баланы туганнан тормышка әзерли башларга кирәк. Мөстәкыйльлек биреп. Һәм ничә яшькә кадәр? Менә кайчан инде аңа хәзер ирек бирә башларга кирәк? Ничә Ул яшькә егылса да бала үрмәли башлый, әйләнә башлый. Без бит инде балага мөстәкыйльлек бирмибез. Үзебез барабыз, үзебез әйләндерәбез. Баскачтында егылмасын дип гел тотып торабыз. Баланы гел тотып торып булмый бит инде, аны әзрәк кенә җибәрергә кирәк. Артыннан 2 адым артта барырга кирәк баланың, күзәтеп. Әгәр дә инде дөрес юлдан китми икән бала, төзәтергә кирәк менә бу очракта. Кечкенәдән баланы мөстәкыйль тормышка әзерләргә кирәк. Кечкенәдән туганнан дип әйтәм инде мин аны. Режим булырга тиеш. Аннан соң әти-әни үзенең үрнәгендә әзерли баланы тормышка. Бер-берсенә булган мөнәсәбәте белән. Аннары чыннан да менә Замира әйтте, ике төрле монда карарга була. Бар балалар, аларны чыгарып җибәрсәң дә, аның холкы шундый, аңа җиңелрәк. Кайберәүләрне әле гомер буе әле ярдәм итсәң дә, 40 яшьтә әнисе белән торучылар бар. Андыйлар да бар. Һәм әйтергә кирәк, монда кызлар белән малайларны да аерып әйтергә кирәк. Шулай бит. Менә Әлфинур апа, күп очракта кызлар, әнисе кызларына караганда, әнисе малайлары җәфа чигәделәр шушы шиктән ашкан мәхәббәттән. Менә сез үзегезнең мәхәббәтегезне ничек йөгәнли алдыгыз? Сезнең бит малайыгыз да бар. Әйе, мин беләсез нәрсә, менә сөйләшкәндә тыңлап тордым да, баланы менә элеккеге вакытта балалар күбрәк мөстәкыйльрәк булганнар, кичкенә вакыттан. Алар әти-әниләр эшкә чыгып киткәннәр, аларның кичкенә балаларны калдырганнар. Мин хәтерлим, мин кичкенә генә идем, шундый кичкенә генә бала карап утыра идем, әле укыра кергән идем. Мин әйтәләр, бу балага ничексез бала калдырып чыгып киттегез дип. Алар ышанганнар, калдырып чыгып киткәннәр, әйме. Шуңа күрә ул вакытта без элеккеге балалар, менә безнең буын балалар, бездән алдагы буыннар тагы да ныграк инде мөстәкыйльрәк булганнар, әйме. Бәлки без хәзер балаларны үзебез теге мөстәкыйльлектән, менә хәзер түгел, менә хәзерге яшьләр теге артык нитәләрдер, теге балаларын ярату хисе аркасында, әйме. Нәрсә дип әйтәм, менә кичкенәдән дип әйттек бит әле, бала менә үрмәли башлаганда ук, менә сез әйттегез дөрес, әйме, җыгылсын ул, башына уртыра икән, уртыра ул, әйме, икенче мәртәбә ул анда бармый, әйме. Шулай итеп мөстәкыйльлек тә шулай була торгандыр дип әйтәм, әйме. Оннан соң баланы менә үстергән вакытта мин шулай дип уйлыйм, әйме, теге баланы менә чыннан да теге сукыр мәхәббәт ярату белән үстерү ул бик зур ялгыш дип уйлыйм мин. Чөнки менә син үзең менә хәзер зур яшьтә, ни дәйме, баланы үстерәсең бит инде. И уйлыйсың, менә бу бала бит инде минем яшькә җитә. Менә мәсәлән кичкенәдә ул күреп, ягәр дә син аны бик тә инде шундый мөстәкыйль тормышка яраклы итеп үстермисең икән, аннан соң инде аны син күрәсең, ул синең яныңда гына була, аның һәрвакыт проблемалары була. Ул проблемалары бала үзе шишәргә тиеш дип уйлыйм мин. Шуның өчен менә әйтәм бит, минем менә дөресен әйткәндә кызларым минем характеры буенча алар малайлар кебек иде. Малайым минем ниндидер җылаграк, шундый әнигә якынрак була торган шундый дәйме. Менә кайчагында әниләр үзләре ничектер аклыйлар да кебек. Ул бит минем шундыйрак. Инде шуңа күрә ничегендә аңа ярдәм итмәскә дип әйдәгез әле бер видеоязма карыйк Бельгиядән, аннары дәвам итәрбез. Ярар. Бельгия Европаның үзәге буларак үзенә бер төрле көзге. Шулай иттереп күрше илләрдә дә нәкъ шундый ук хәл.
18-20 яшьлек балаларны ата-аналар чыгарып җибәрергә тырышалар. Алар инде үз тормышларын үзләре кырырга тиеш, хөкүмәт аларны шатланып каршы ала, вазифаларны хөкүмәткә тапшырып, ата-аналар тынычланалар. Инде хөкүмәт яшьләрнең тормышларын кредитлар белән бизи. 50% кына кичәге укучыларның зур уку йортларына баралар. Калган 50% яки техникумга, яки училищега барып тиз генә һөнәр алып, эшләргә тотыналар. Менә, хәзрәт, без тиешләрне күп сөйләштек бүген, име? Шулай булырга тиеш, булай булырга тиеш дигән әниләр күбесе безнең карап утыручылар арасында да малайларын, кызларын җибәрә алмыйча, аларның да тормышларын бузып, үзләренекен дә бузып яшиләр. Менә шушы шикләр кайда соң? Әзрәк кенә, әгәр дә үзең игътибарны киметсәң, мәхәббәтен киметсәң, башка психологлар әйтергә мөмкин, кичкенә вакытта алмаган мәхәббәтне бала бер кайчан да алмый дип тә әйтергә мөмкин. Менә ничек шушы алтын урталыкны тотырга? Мин башта менә әлдә алда әйтелгән сүзләргә кушылып, менә бер фикер әйтәсем килә. Без менә безнең шыр, безгә кадәр булган шыр, авырлык белән үзебезнең тормышны кырдык. Моны менә караучылар да аңлар һәм кушылалар. Авылдан килделәр, башта яшәделәр ниндидер бер тулай тракта, аннан соң әкрен-әкрен ниндидер үзләренә бер бүлмә алдылар. Аннан соң инде бер бүлмәле квартирага ничектер акча җыеп, каяндыр эштән таптылар. Менә алар шушы авыр чорны үттеләр 80нче, 90нче, 2000нче елның башларында. Хәзер балаларга мин үзем үткәнне күрсәтәсем килми. Ул моны күрмәсен. Бәлки ул дөрес түгелдер? Дөрес түгел ул. Күрмәсен. Менә мин белән кайбер Европа илләрендә зур дәрәҗәдә кешеләр, байлар үзләренең балаларын чыгаралар заправкага эшләргә, һәм студент буларак аларның балалары җәй көне заправкада эшләп, укуларына акча җыялар. Менә, хәзрәт, безнең студиядагы әниләр моңа риза булырлар микән? Без әлеге сорауга җавапны рекламадан соң белербез. Татарстан Яңа гасыр каналында таяны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан хәзрәт безгә менә чит илләрдә үз байлар, үз балаларын хәтта заправкаларга, я булмаса каядыр рестораннарга, кафеларга эшләргә җибәрәләр диләр. Менә бездә әти-әниләр ни дәрәҗәдә әзер соң менә балаларны җибәрергә? Гомумән икенче төрле. Без моңа әзер түгел. Анда шулай, бездә ничек төрки халыкларының менталитеты ул бергә яшәү дип, бергә яшәгән дигән девизда тәрбияләндек бит. Инде без күпләр, без әбиләр, бабайлар белән яшәдек. Менә чагыштыру әлбәттә урынсыз дип уйлыйм мин, әйбит. Беренчедән, дөрес, менталитет икенче. Икенчедән, ике төрле ил, андагы яшәү шартлары белән бүгенге яшәү шартларын, мондагы яшәү шартларын чагыштырып булмый. Мәсәлән, аларда, мәсәлән, шул ук чит илдә, шул ук Американы алык, шул ук башка, шул Бельгия, аларда иң салкын көн булырга мөмкин 15 градус, бездә мәсәлән булырга 35 градус, 40 градус салкын булырга мөмкин, әйбит. Шушы гына да баланы киендерү өчен, баланы интектермәс өчен нәрсә дә булса чаралар эзләргә мәҗбүр итә. Мәсәлән, мин үзем 10 ел дәвамында Казанның яшәмәгән почмагым калмады. Иртәгә хуҗага каян акча алып бирим микән дип интекән. Ни өчен әле мин әйбит, шушыны балаларыма булгансың, шуңа син кеше булгансың. Юк, аны бит баланы бит икенче төрле дә итергә була. Менә хәзрәтнең менә бу урыннан мин дә килешәм. Аны бит хезмәт белән тәрбияләргә була. Үз мисалымда әйтәм, мәсәлән, әйбит, мин күпләр беләләр инде, минем өлкән улым хоккей белән шөгыльләнә инде, әйбит. Иртәнге 4-5 тора. Иртәнге 4-5 тора, 6-да инде ул формада бузда басып тора. Мәсәлән, миңа әйтәләр, ник син баланы җафалыйсың, баланың балалыгын аласың, сәламәтлеген бетерәсең. Мин әйтәм, ни өчен әле мин аны жәлләп йокла улым дип. Ул бит аннарысын гомер буе йоклый торганга әйләнәчәк. Менә монда там бер мәсьәлә бар. Торсын, эшләсен. Сез миңа сорау биргәнегез әнинең мәхәббәте турында. Шулай. Менә шикләре кайда аның? Кая алтын урталыкны табырга? Менә мәхәббәттә шундый куркыныч шик бар. Кайчан мәхәббәт әйләнә табынуга. Менә табыну бар, һәм мәхәббәтнең шиге бар. Менә диндә шундый бер канун бар. Нәрсәгә һәм кемгә табына башлыйсың, бөтен бәхетсезлекне шуннан күрә башлыйсың. Әгәр дә син тормышыңда акчага, менә акчаны ярата бөтен кеше.
Әгәр дә берәү әйтсә, мин яратмыйм дип, ул ялганчы була. Бөтен кеше ярата баласын, бөтен кеше ярата ирен, хатынын. Әмма әгәр дә акчаны ярату табынуга әйләнсә, әгәр дә баланы ярату әйләнсә табынуга, нәрсә ул табыну? Менә шушы улымның бәхет өчен яшим. Минем бөтен тормышым шушы балам өчен. Минем башкача үземнең тормышымны мин күрмим, күз алламыйм. Бу табыну, моның тормышында Аллаһка табыну юк инде. Башка бердә күренми. Кем белә, кем бирә гарантия? Шушы баладан газап килмәскә мөмкин бу хатынга, чөнки ул берәйберне оныта. Ул оныта, бу баланы аңа кем бүләк иткән? Балага җанны кем биргән? Без түгел бит, әти-әни бит балага җан бирә алмый. Шуңа күрә ата-ана иң беренче рәвештә, менә мин һәрвакытта әйтәм, менә бәбишәенә киләбез икән, балага исем кушыра киләбез. Ни өчен балага күз тия? Чөнки әти-әни, менә безнең бала, менә шундый бала алып кайттык, менә шундый бала алып кайттык. Бер генә сүз булырга тиеш. Әлхәмдүлиллә, Аллаһ безгә баладан культ ясый башлый. Шулай Әнә хәзрәт, бәлки мин бер генә әйтәсем килә. Мәсәлән, әлеге дә тамашачыларга фойтерлар, үзем мисал китерәм. Мәсәлән, безнең әни 24 яшендә ике кыз белән аерылып кайтты Үзбекстаннан, һәм икебезне үстерде. Кияүгә чыкмады, кызларыма үги әти күрсәтмим дип әйбит. Ул әйтәдер, мин үземнең тормышымны кызларыма багышладым дип әйбит. Ләкин ул бездән культта ясамады, безгә табылмады. Безнең әни моны шулай дип куядыр, бер генә карыйдыр иде, әйбит. Бар бит әле шушылай. Бу ни дәрәҗәдә дөрес Султан апам? Ни дәрәҗәдә балам өчен генә яшим, балам өчен кияүгә чыкмыйм дигән кешеләр? Мин шундый идем. Син вакытында туктадым, әйе, туктап калдым. Мин менә гафу үтенәсем килә әнидән, кайнанан дип әйтәсе килми инде, әнкәйдән, чөнки мин аларны бик каты үпкәләттем. Бала тапканнан соң мин авыруга сабыштым. Менә мин балам берсенә дә ышанмыйча, кайдыр китсә, минут саен шалтыратып, нәрсә эшлисез? Ничек куйдыгыз? Моны дөрес эшләмәгәнсез, моны фәлән эшләмәгәнсез дип алай булырга ярамый. Монда бит икенче очрак. Монда шуннан да, монда Ләкин бит әни бездән газап күрми, киресенчә без аны уйлыйбыз. Әни безгә гомерен багышлаган, без әнигә кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тиеш дигән әйбер бар. Мин менә балаларга да шуны әйтәм. Әйтәләр, балалар тиеш түгел, сезгә бер әйбердә балаларны бит сез аны бит. ул кияүгә чыкмады, шуннан соң булып чыга. Чыкмады. Менә Миләүшә апа, улай да дөресме соң ул? 18 яшьтән бит инде ул мондый корбаннар чыннан да кирәкме? Менә безнең бит инде бу темабыз ана мәхәббәте турында, ананың чиксез мәхәббәте турында. Менә мин хәзрәт сүзләренә хуплап, аның белән килешеп, менә шундый сүз әйтәсем килә. Ана мәхәббәте ул балаңны тәүфиклы, михрбанлы, шәфкатьле, шундый динне, иманлы итеп тәрбияләсә, ананың киләчәге дә, ананың картлыгы бәхетле була, баланың киләчәге дә бәхетле була. Балаң бәхетле булганда, ана да бәхетле була. Әлбәттә шулай. Беркем дә бит баласын тәрбиясез булсын. Менә бу дөньяда бер генә әни дә минем балам тәрбиясез, имансыз булсын дип әйтми. Наз биргәндә, иркәләгәндә, шәлләгәндә, шама турында сөйләшәбез. Димә, әйдәгез әле безнең Америкадан бер видеоязма бар, аннан соң дәвам итербез. 16 яшьтән анда балалар колледжга китә һәм әти-әниләреннән инде акча сорамыйлар. 16 яшьтә алар укырга кредит алалар һәм бу кредитларын үзләре түләп баралар. Аннары Америка балалары туып үскәч, иләнгәч, үз балаларын әти-әниләренә дәвәтләренә булып чыга инде, анакларны анда китермиләр, калдырмыйлар дәвәтләре белән. Дәвәтләре генә кунакка килеп, бала белән уйнап, аңа бүләкләр биреп, иләренә кайтып китәләр. Анда кешеләр әти-әниләреннән бик мустақил, әти-әниләренә бер кашанда анда ярдәм сорамыйлар. Бу бит инде дөрес түгел бит инде. Безнең менталитетка гомумән туры килми. Ничек инде дәванигә Менә бу чыннан да кызык, Султан апа, монда менталитет ни дәрәҗәдә зур роль уйный. Менә шушы мәхәббәтне чикләүдә, я булмаса чыгарып җибәрүдә. Бәлки ул төрки халыкларда күбрәктер, анда Америкада әзрәктер төрки халыкларда дөрестән дә баланы ярату күбрәк. Иркәләү, назлау артык кирәкми диделәр. Мин моның белән дөресен әйткәндә килешмим. Иркәләү, назлауның һәрвакыт үз чыры бар. Баланың 3 яшькә кадәр иркәлә, назла, теге әйтәләр бит, аванс белән ярат баланы дип. 4 яшьтән соң инде баладан уже
Әле алар бит әле бик Өмет итәргә кирәк. бик хәйләкәр бит Требовать алар. итәргә кирәк менә бу вакытта уже. Бу инде теге әйтерсез китап сүзе дип, әмма һәр хәлдә анда Түгел, хакыйкать бар. дөрес, әйе. Бала туганнан алып 3 яшькә кадәр ул патша, Әйе. ул сорый. Аның сорагын үтәргә кирәк. 4 яшьтән 3 яшьтән 12 яшькә кадәр әти-әни патша булырга тиеш. Аның бит инде халык Әйе, фигыле шул- Әйе, җитешә. син- Бит ул вакытта. син сорыйсың. Ана сугыш башлана аның белән. 12 яшьтән Әйе, аны 12 яшьтән бала белән әти-әни булырга тиеш дуслар. Әйе. Әгәр дә син балаңа дус була алмыйсың икән, ул синнән яшерә башлый. Авторитет кашан булырга тиеш? Менә шул вакытта син дус. Дус, Әгәр дә дус, бала әтисен, әнисен дус дип күрми икән, ул аннан яшерә башлый. Телефонны яшерә, дусларын яшерә һәм башка. Дуска бит сез сөйлисез сирегезне. Дуска чыгып сөйлисең. Әйе, дуслар белән дус булырга кирәк, анысы белән килешәбез. сөйләмисең. Әлбәттә шулай. Менә кичкенә вакытта менә шул яшь үсмер вакытта балалар белән дә күбрәк менә алар дуслары да килә кунакка, әйме алар белән нәрсә турында сөйләшәсең, алар белән катышып китәсең, әйме алар менә ачылалар, әйме ул вакытта алар ачылганда бөтен нәрсәне алар белән сөйләшеп була. Шуның хәтле менә ул бик психологик Авторитет булырга тиеш. Әти, әни дус булырга тиеш түгел. Аларны хөрмәт итү, Менә монда чыннан да кызык мизгел, хәзрәт. дус кына түгел, дус кына түгел. Дус һәм авторитет аңлашылды. Менә хәзрәт, диндә бармы гомумән менә баланың ата-ана тормышындагы роле турында? Мәсәлән, бар бит ир, бар ата-ана, бар бала һәм кайсысының кайда урыны булырга тиеш? Безнең инде динебез өйрәтә, иң беренче менә һәр хәлдә Аллаһ тәлә калырга тиеш. Беренче урында. Беренче урында. Менә әйттем, дөньяга килүнең сәбәбе дә. Бу тормыштагы безнең менә акылыбыз, бу тормышта яшәүбез Аллаһтан. Аллаһтан соң икенче урында әти-әни хөрмәте ди. Әти-әни. Әти-әни хөрмәте. Бала әти-әнисенә хөрмәтле булдымы? Әти-әнисенең сүзен үтәп яшәдеме? Түзде, кай вакытта каты да әйтерләр, кай вакытта яратырлар да, әмма шушыңа түзгән һәм сабыр иткән бала тормышында бәхетле була. Каягына карасам да менә кайбер кешеләрнең тормышларын теге шайкый кимәләрен. Төпкә китми кимәләре. Карыйсың, ул әнисен, әтисен Аллаһыган хәлдә дә хөрмәт итеп яши икән. Әни догасыннан да зур әйбер юк дөньяда. Әнинең рәнҗесеннән дә катрак газап юк балага. Икенче урында әни. Икенче урында әни, өченче урында әти. Аннан соң инде без әйтергә тиеш менә балаларда ул әгәр дә иленгән булса, кияүгә чыккан булса, хатын кыз өчен ире. Өченче урында гына. Әйе. Һәм аннан соң инде балалар. 4нче урында гына балалар. Әйе. Менә бу һәм менә монда әйтелә килешәм менталитет белән. Менә безнең элекке заманнарда гаиләдә әби белән бабай баш иде. Эш буын йортта бергә яшәделәр. Бала күреп яши, ничек минем әти үзенең әнисенә карый. Менә бу тәрбия балада шагыла иде. Шуннан да кызык, әле тамашачылар да уйланыр тапшырудан соң. Солтан апа, менә без әле сөйләштек шиктән тыш яратучы әниләр хакында. Бармы шиктән тыш яратучы аталар һәм бу кемнәргә күбрәк хас? Шиктән тыш яратучы әниләр күбрәк. Миңа калса, ни өчен дигәндә, әниләр малайларын күбрәк ярата. Әгәр дә әни кеше моны аңлаган очракта да ул аны үзендә тыя алмый. Бәлки ул бит шулай да булырга мөмкин. Ул аны аңлый, но берәй бер дә эшли алмый. Менә сез нәрсә киңәш итәрдегез бу Менә әнинең очракта? яратуы малайга күбрәк үзе генә үстергән очракта. Әти булмаган гаиләдә күбрәк әниләр табына балаларына. Тулы булмаган Тулы гаиләләрдә. булмаган гаиләләрдә шушы хәл килеп чыга. Бүгенге көндә балам өчен яшим дип Бар яшәгән менә әти бик зур әниләргә нәрсә хата әйтерсез? бу әти әниләрнең миңа булмады, балама булсын. Менә аларга нәрсә Андый киңәш сүз- итәрсез сез? Андый сүз булырга тиеш түгел. Һәрбер бала үз тормышын үзе алып барырга тиеш, өйрәнергә тиеш шуның өчен. Әйтеп торабыз бит гел мөстәкыйльлек дип. Шуның өчен бит инде бала өчен дәрес хәзерләүдән башлана инде ул безнең. Элгерми үзем языйм әле, рәсемен ясыйм әле. Демәк, иреклек бирергә, Әйе. йөзергә өйрәтергә, үзе өйрәнсен, Менә үзе бу өйрәнсен. очракта әйтәсе килә үз тормышыннан бер мисал. Без балалар, ир балалар урамда сугышмыйча калмыйбыз. Үстек авылда. Мине бер көнне инде шул малайлар, урам малайлар кыйнап кайтардылар. Ия кайтсам, җылап кайтып кирдем, иде әни генә. Җылап утырам һәм әнигә мин зарландым. Менә мине шушы күрше малайы кыйнады дип әйттем. Әни миңа бер карады да әйтте. Урамга чыгып, синең эшеңне эшләп йөрим диде. Эшеңне үзең эшләп кайт диде. Менә шуннан әни мине өйрәтте, бөтен мәсьәләне үземә чишәргә.
Миләүшә апа, менә ана мәхәббәтенең шикләрен гомумән ике якка карата да шикләрне менә шушы алтын урталыкны тотуда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Ана балаңның бәхетле, синең мәхәббәтеңнең нәтиҗәсе, балаңның бәхетле икәнен белсәң, менә ана мәхәббәте шул таяну ноктасы булып тора. Балаңның бәхете синең тәрбияңнең нәтиҗәсе булырга тиеш. Синең яратуыңның нәтиҗәсе балаң бәхетле булырга тиеш. Бала бәхетле була, мөстәкыйль булып, үзенең юлын үзе табып, кеше булып яшәгәндә генә. Матур итеп. Әйе, бүгенге тапшырыбыз күп кенә әниләргә һәм әтиләргә дә файдалы булыр дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.